Birinchi smenada 60 bola yol итә. Алар 2 отрядка бүленгән һәм 2 корпуста яши. Биналарда бүтән уңайлыклар да тудырылган. Душ, бәдрәфләр эчтә, су җылытучы бойлер көйләнгән. Балалар иртәнге 8дә торып, иңелек йокы бүлмәләрен тәртипкә сала, аннары иртәнге ашка бара. Көн дәвамында районның оешма предприятиеләре хезмәткәрләре белән очрашулар яки башка төрле күңелле чаралар оештырыла. Я здесь второй год, мне здесь очень нравится. Здесь есть красивые места. У нас сегодня открытие. Мы подготовили номера, стихотворения, разные танцы. 2 отрядка 4 вожатый билгеләнгән. Шулай ук өлкән вожатый һәм лагерь начальнигы, медпунктта һәр вакыт медицина хезмәткәре бар. Мин үзем район хастаханәсендә эшлим. Хәзер җәйге лагерь вакытында монда җибәрелдем. 24 сәгать балаларның сәламәтлеге сагында торам. Лагерьда көненә 5 тапкыр ашаталар. Кайнар ризык район үзәгеннән килә. Ашханәдә Мөслимнең политехника техникумының өлкән курсларында укучы кызлар хезмәт куя. Урман иленең лагерында безнең кайнар аш алып килү оештырыла инде. Мөслим гимназия базасында пешерелә. Көнегә 5 тапкыр ашаталар. Алай балалар бик шат һәм канәгать. Ачылу тантанасына балалар концерт номерлары әзерләгән иде. Чарада район башлыгы Альберт Хужин да катнашты һәм балаларга күңелле яллар теләде. Инде сезгә дә чын күңелдән бер яктан кызыгам. Менә сезнең яшькә ятып, шунда сезнең яшькә кайтып, шулай сезнең белән бер лагерьда булырга дигән уйлы хыяллар белән ләкин кайтып булмый, но мин сезнең өчен бик сөенәм. Матур итеп ял итегез, булган вакытны әрәм итмәгез, әйме. Өйгә кайтырга дигән уй бер генә әйберне унагыз. Өйдә әле сез тагын 2 аяннан соң ятачаксыз, шулай бит инде. Ә менә бу мизгелләр ул кабатланмас. Балалар урман иле лагерен бик ярата, чөнки алар монда яңа дуслар таба, бер-берсе белән аралаша, кесә телефоннарыннан ял итә. Урман һавасы сәламәтлек өчен дә файдалы. Мин лагерьга 3нче ел йөрим. Иртән уянам, рәхәт тәмле ашаталар. Лагерь ул бик рәхәт җир. Монда күп дуслар табасың. Общество сөйләшәсең, закрытый булмыйчаксың. Без монда в свободное время чыгып монда футболлар уйныйбыз, волейбол, либо настольные игры тегендә. Телефоннарны җыялар, бик утрасы да килми инде. Монда әйбәт. Яшелицалар күп, әйбәт итеп ашыйбыз. Ну, безгә ашый. Лагерьнең беренче сменасы июнь ахырына кадәр бара. 4 июльдә икенче смена башлана һәм анда 80 бала ял итәчәк. Лейсан Сабирова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.